Hayırlı gün исәнмесез. Яңа гасыр каналында Канун, парламент, җәмгыять программасы. Безнең бүгенге чыгарылышта. Игътибар үзәгендә ризык сыйфаты, пешерү тәртибе, санитар таләпләр. Прокурорлар мәктәпләрдә ничек ашатуны тикшерәләр. Чират көтә-көтә алар үсеп җитә. Быел республикада ничә балалар бакчасы төзелер. Һәр мәктәпкә шахмат почмагы. Ил күләм проектка депутатлар старт бирде. Россия Генераль прокуратурасы кушуы буенча төбәкләрдә балаларны ничек ашатуларын өйрәнә башладылар. 23 февральгә кадәр прокурорлар санитар гигиена таләпләренең үтәлешен, ризык әзерләү тәртибен, азык-төлекнең сыйфатын өйрәнәчәк. Моңарчы ата-аналар ризык сыйфатына зарланган балалар бакчалары, мәктәпләр аерым игътибарга алына. Бу эшкә Роспотребнадзор белгечләре дә кушыла. Билим йортларында туклану мәсьәләләрен дәүләт сайты депутатлары да даими контрольдә тота. Һәр депутат үз сайлау округында хәлне өйрәнә. Бу атнада мәрхәмәт хатын-кыз депутатлар мәктәпләрдә ашатуга кагылышлы мөрәҗәгатьләрне кайнар линия телефонына кабул итте. Мәктәп ашханәләренең торышы, ашсу осталарының хезмәт хакы турында тиздән парламентның президиум утырышында да сөйләшергә җыеналар. Ә прокурорлар тикшерә башлагач, нәрсәләр ачыкланган? Безнең репортаж. Что в каждой банке? Завтрак, второй завтрак, обед. Менюда ничек язылган, чынлыкта нәрсә ашаталар, барысы да тәңгәл булырга тиеш. Азык-төлекнең кайчан китерелгән булуында карыйлар. Прокуратура моны Роспотребнадзор вәкилле белән берлектә тикшерә. Когда были поставлены? Что-то было поставлено на прошлой неделе. Тикшерү 23 февральгә кадәр барачак. Республикадагы барлык балалар бакчалары һәм мәктәп ашханәләре тикшерелә. Беренче чиратта зарлану күп булган учреждениеләргә баралар. Мәскәү районында, мәсәлән, 5 балалар бакчасы һәм 2 мәктәп аерым игътибар үзәгендә. Закон бозу очраклары табылган чиракта бу хилафлыкларга юл куючыларның эшчәнлегенә бәя бирелеп, прокурорлык чаралары күреләчәк. Күзәтчелек органнары азык-төлекнең ничек саклануын, куллану вакытын, ашсу осталарының ничек эшләвен карый. Без менә сәгать 6-га киләбез. И сәгать 5-нче артта кайтып китәбез. 5-ләрдә. Менә шул хәтләр һаман пешерергә кирәк, җыярга, җуарга. Яршалының беренче мәктәбе ашханәсенә тикшерүчеләр алдан кисәтмичә килә. Прокуратура хезмәткәрләре Роспотребнадзор белән берлектә мондагы һәр нәрсәне энә күзеннән үткәрә. Беренче чиратта азык сыйфаты һәм туклануны оештыруга игътибар бирәләр. Бу мәктәптә 793 укучы белем ала, 353 башлангычлар. Шул 353 балада Россия Федерациясе президент указы буенча алар түләмичә ашыйлар. Безнең 4 тәнәфестә ашыйлар балалар, беренче, икенче тәнәфестә башлангыч класслар ашый. То есть есть дежурный какой-то повар, который обрабатывает непосредственно. Нет, классный руководитель сам открывает, дети пока моют, она ждет, они подходят, она им обрызгивает. Ашхана юынгычлардан башланырга тиеш. Тикшерүчеләр санитар таләпләр үтәлүен җентекләп карады. Тикшерүдән бер нәрсә дә читтә кала алмый. Менә мәсәлән, юыну урыны, биредә сабыннар өчен савытлар юклыгы ачыкланды һәм кул киптерү җайланмасы дөрес урынга урнаштырылмаган. Төшке аш вакыты җитүгә укучылар төркемләп керә. Ризык суынмасын өчен берничә минут калагына бүленә, тик алай да тәлинкәләр ялтырап калмый. Я дома поел, я не хочу есть. Я все ем, все нравится. Но иногда бываю сытый дома, кушаю, а так все хорошо. Миңа балыкны ашамый, бүтән әйберләрне мин ашыйм. Мәктәп балалар бакчалары ашханәләрен очраклы рәвештә сойлап тикшерәчәкләр. Особое внимание. Беренче чиратта туклануны оештыру, ризык сыйфаты, аны саклау шартлары һәм документация тикшерелә. Тикшерү барышында җитешсезлекләр табылса, аларны төзәтү турында прокуратура тарафыннан акт төзеләчәк. Казанда кайнар аш буенча кайнар линия эшләде. Сорауларга мәрхәмәт хатын-кыз депутатлар берлеге әгъзалары һәм кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил җавап бирә. Сыйфаттан бигрәк туклануны оештыру мәсьәләсенә карата сораулар күп. Шалтыратулар булды. Беренче районнардан, менә Апастан килде, Биектаудан килде шундый шалтырату. Без аларны бөтенесен карыйбыз, аннары менә депутатлар белән үзебезнең фикерләрне чыгартабыз. Тәкъдимнәр дә яңгырады. Хатын-кыз депутатлар аларның һәммәсен өйрәнәчәк. Сегодня очень много вопросов на холодную пищу. Ризыкның салкын булуына зарланып, күп шалтыраталар. Без барыбыз да беләбез. Ризык кайнар булганда тәмле ул. Әгәр бала ашханәгә кайнар бутка ашарга килгән икән, бутка салкын булса, ул аны әлбәттә ашамый. Димәк, әле хәл итәсе мәсьәләләр бар. Әйтик, ташламалы категориягә кергән гаиләдә тәрбияләнүче балалар өчен туклану хакы, төрле авырулары булган балаларга махсус меню булдыру, ашханәдә җиһаз мәсьәләсе. Шул эш башлана инде хәзер, ремонтлау, бөтен кирәк җиһаз белән тәэмин итү, шуңа күрә ул проблема да быел үтәр дип уйлыйм.
Түбән Каманың 16-нчы мәктәбендә 650 укучы белем ала. Озын айтылган көн төркеменә йөрүче балаларында исәпкә алсаң, ашханәгә көнгә 6 тапкыр кире башлыйлар. Ризыкны кайнар килеш бирү өчен ашханәгә дежур укучылар җәлеп ителә. Мы убираемся за другими детьми, накладываем покушать, чтобы они питались. Ризыкны тарату ярыйсы гына оештырылган. Тикшерүчеләр меню өйрәнә башлый һәм шунда ук аңлашылмаучанлык килеп чыга. Җитешсезлекләр шунда ук күренә башлады. Белдерүләр тактасындагы менюда бүген десертка мандарин бирелергә тиеш дип язылган. Контроль ризыклар тора торган урында алма иде. Дөрес, аны шунда ук алып киттеләр. Я не снимала видео, потому что вот у меня почему я могу ставить, я мандарин видео? Ни өчен алма урынына күпкә кыйммәтрәк мандарин кергән? Ул нәрсә белән бәйле? Бәлки саклау вакыты чыгадыр. Прокурорлар һәммәсен тикшерәчәк. Алар карый торган тагын бер әйбер, балалар ризыкны ашап бетерәме? Менә бүген дә укучыларның күбесе бер-ике генә каба. Вкусно, вкусно. Вкусно? А почему не съел? Я не хочу кушать. Мне, в принципе, все нравится. Все горячее, но не нравится только капуста. Менюда бүген карабыдай белән тавык ите һәм кәбестә салаты. Ул кайнар, тәмле. Ә менә укучылар бөтенләй ашамый торган кәбестә салаты. Шулай ук искиткеч тәмле. Ризык тәмсез түгел, бәлки эш аның бер төрлелегендәдер. Шәһәр ашханәләрендә туклануны оештыру җәмгыяте җитәкчесе хәлне булай аңлата. Сосиски мы даем, но сосиски... Без диетик ризыклар китерәбез. Сосискаларга кадәр махсус әзерләнгән. Ризыкны төрлеләндерү максатыннан сораштыру уздырган идек. Берәүләргә балык, кисәкле килеш кирәк, икенчеләргә котлеты, кәбестә, эремчек, балык. Ул Роспотребнадзор таләбе буенча менюда булырга тиеш. Туклануны оештыручы оешма бар да яхшы дип белдерсә дә, бу мәктәптә ризасызлык очраклары теркәлгән. Прокуратура хезмәткәрләре дә кагыйдә бозу очракларына юлыкты. Ну, барлык бузу очраклар барса тикшереләчәк, алар буенча анализ үткәреләчәк һәм инде бу эшләр мондый кагыйдә бузуларны, бу мондый кимчелекләрне бетерү өстендә эш эшләнәчәк, прокуратура үзенең күрсәтмәләрен бирәчәк. Шулай ук тендерда отып балалар учреждениеләренә ризык китерүче оешмалар да игътибар үзәгендә булачак. Прокуратурада әйтүләренчә, аукционда бәяне төшереп бетергәнче ярышып, сыйфатсыз ризык китерелүгә юл куелмаганмы? Республика күләмендә мәктәп ашханәләрен тикшерү алдагы көннәрдә дә дәвам итәчәк. Мәктәпкәчә яшьтәге сабыйлар балалар бакчаларына эләгә алмый. Бала тууга чиратка басабыз, 3 елдан соң да юллама алуга ышаныч юк дип Казанның яңа торак комплексларында яшь әти-әниләр бакчаларда урын җитмәүгә зарлана. Гәрчә соңгы 10 ел эчендә республикада 267 яңа бакча төзелгән, 43 мең яңа урын булдырылган. Чират көтүчеләр өчен сөенеч бар. Быел Татарстанда балалар бакчалары төзү өчен 3 миллиардтан артык акча бүленгән. Бу 6 мең баланы бакчалы итәчәк. Татарстанның кайсы шәһәрләрендә ничә балалар бакчасы салыначак? Кайда аларны аеруча көтәләр? Алга таба. Игзәкләр Азалия белән Амелияга декабрьдә 2 яшь тулган, быел 3 була. Бакчага барыр вакыт. Тууга чиратка басалар да, аның килеп җитәсенә әниләре шикләнә. Садикта без 46-47 урында торабыз. 4 яшь тулганда гына, скорее всего, без эләгербез дип уйлыйм. Минем өчен бик зур проблема инде, әлбәттә, эшкә чыгарга кирәк бит инде 3 яшь тулгач, и эштән увольняться итәргә туры киләчәк дип уйлыйм. Ну, мин думаю, безнең бер 3,5 эләгербез дип. Весна торак комплексында 3 бакча эшли, анда 931 бала йөри, тагын 350 бала чират көтә. Яше җиткәннәрне я шәхси бакчага бирәләр, я шәһәрнең икенче башына йөртәләр. Частный садик, монда урыннар юк әле пока. Улысына урын юк, ансын бик еракка йөртәбез. Кайда йөртәсез? Ниде, Мавлютовадагы садик. Веснага терәлеп торучы Константиновка бистәсендә дә шундый ук хәл. Безнең тирәдә бер генә. Ну вот получается дальше ближайшие Светлая долина и Весна, да, инде просто вариант юк. Монда балалар бакчасы проблемасы тагын да катгый булып чыкты. Ташламалы категориягә эләгеп, чираты җитүче балалар да үй янындагы бакчага йөри алмый, еракка йөртергә мәҗбүрләр. Без большие клыкига эләктек, иртүк пробкаларда утырабыз. 2 баланы да шунда йөртәбез, чөнки бу садик бик бәләкәй һәм бик иске. Безнең бу комплекста балалар бик күп. Җәйгә дә алар бер сатаган 6 бала була. Садиклар бик бәләкәй, эләге булмый һәм без кемдер фәйзигә хәтле йөртә, кемдер эш янына алып бара. Безгә монда садиклар бик кирәк. Яңа бакчалар Салават күпере микрорайонына да кирәк. Монда әлегә 419 бала чират тора. Яңа йортлар кулланышка тапшырылса артачаклар. Әлегә 5 бакчага 1816 бала йөри.
Төзелеш министрлыгы мәгълүматы буенча, быел Татарстанда 16 балалар бакчасы төзелергә тиеш. Бу 6000 яңа урын дигән сүз. Бакчалар Казан, Чаллы, Әлмәт, Алабугада салыначак. Демография илкүләм проекты буенча Казанда 7 бакча сафка басачак. Бу Совет районындагы Весна 2, Лето, Светлая долина, Арт-Сити торак комплекслары, Константиновка бистәсе, Идел буе районында Новые Горки, Киров районында Салават күпер микрорайоны. Ясельный группаларда төзеләчәк, шул проектлар буенча инде где-то 50 килеп чыган, яртысы садик. Ясельный группа килә балалар и яртысы килә 3 яшьтән 7 яшькә хәтле бала чагалар иде. Бу корылмаларда әле төзелеш башланмаган. Бүген рөхсәт документлары нигез ташлары салу өчен урын әзерләнә. Зур төзелешләр җәй буе дәвам итеп көзгә төгәлләнер дип көтелә. Азалия белән Амелиягә дә чират җитүе бар. Бу атнада Татарстанның Конституция судында Казанда яшәүче Нина Мешкова мөрәҗәгатен карадылар. Аның шәһәр хакимиятенә дәгъвасы бар. Сәбәбе торак алу турындагы карарга барып терәлә. Нина ханым аз керемле буларак торак шартларын яхшыртуга мохтаҗ дип тануларын сораган. Әмма шәһәрдә белдерүләренчә, кирәкле документларны үзе җыеп китерә алмый. Моның сәбәбе нәрсәдә? Ни өчен чират көтү сират күперен үтүгә тиң? Мәхкәмә залыннан безнең репортаж. Хотел бы, конечно, свой угол, жить спокойно. Нина Мешкова икенче төркем инвалид авыр формадагы хроник авырудан интегән. Сәламәтлек саклау министрлыгының буйрыгы нигезендә андыйлар башкалар белән бер фатирда яши алмый. Нина ханымны Киров һәм Мәскәү районы хакимияте 2009 елда торакка мохтаҗлар исемлегенә куя. Әмма берничә елдан законга кертелгән үзгәреш эшне катлауландыра. Сначала заменили предоставление жилья. Башта торак бирүне субсидияга алыштырдылар. Аннары субсидия урынына торакны аз керемле булуга карап бирә башладылар. Хәзер менә ул социаль найм килешү нигезендә торак алу өчен аз керемле булуын расларга тиеш. Нина ханымның айлык кереме нибары 8000 сум, өстендәге кием салымда волонтерлар булышлыгы ди адвокаты. Аз керемле булуын раслар өчен бер кочак белешмә җыярга кирәк. Для принятия граждан на учет Социаль найм килешү нигезендә бирелә торган торакка мохтаҗ дип учетка басар өчен түбәндәге документлар кирәк. Гариза бирүченең үзеннән, аның гаилә әгъзалары, аның белән бер урында теркәлүчеләрнең шәхси мәгълүматын файдалану өчен рөхсәт алынырга тиеш. Шушы затлар исеменнән эш итәргә вәкаләтләр булу шарт. Моннан тыш БТИдан башка торагың булмау турында белешмә сорала. Әйе, үтәлергә тиешле регламент бар, әмма Мешкова бу кадәр документны үз көче белән җыеп китердәй хәлдә түгел дип каршы чыга гариза бирүче як вәкиле. Беренчедән сәламәтлеге шикле, икенчедән аның белән бер түбә астында теркәлгән кешеләрне табарлык түгел. Нина ханым Беломорска урамындагы коммуналь бүлмәдә теркәлгән. Шушында ук аның Уги абыйсы да пропискада. Поскольку сводный брат Уги абый юридик яктан гаилә әгъзасы саналса да, аның чит кеше булуын онытмагыз. Өстәвенә аның хәзер башка урында гомер кичерүе мәгълүм. Бу хакта судта да беләләр. Кыскасы, Уги абыйдан ризалык сорату мөмкин әйбер түгел дип бара гариза бирүче. Җавап бирүче як бу очракта хукукый актны чыгарган орган вәкиле. Казан башкарма комитеты законга каршы бара алмавын әйтә. Шунлыктан документлар 11 ел район хакимиятеннән ерак китә алмый. Если она будет признана нуждающейся малоимущей, Әгәр дә аз керемле дип танылса һәм анда 987 буйрыкта әйтелгән авыру булса, Киров һәм Мәскәү районы хакимиятләре аңа торакны чиратсыз бирүне сорап шәһәр башкарма комитетына үтенеч юллаячак. Шуннан соң гариза бирүче яшәү урынын сайларга чакырыла. Документларны җыеп китерсә, торак озак көттермәс дигән өмет бар. Хәзергә Нина Мешкова чиратта 10-нчы. по состоянию на 2020 год граждане 2020 елда Казанда хроник авырулары булган һәм аз керемле дип танылган 25 гаилә торак шартларын яхшыртты. Нина ханымга кайчан бәхет елмаер? Әлегә әйтүе кыен. Без чиратка басарга җыенганда закон бер төрле, аннары икенче төрлегә әйләнде дип шикаят бирүче як. Алар бу үзгәрешнең конституциягә туры килү килмәвен ачыкларга тели. Суд бу мәсьәләгә карата үз фикерен бер ай эчендә җиткерәчәк. Әлегә алар киңәшләшергә вакыт алды. Ишек алдында җыелулар өчен сукмакта, балаларга уен мәйданчыгы да юк. Аның каравы, монда күп катлы йорт салырга җыеналар. Менә шундый борчу белән безнең редакциягә Софиюлин урамында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Янәсе, монда төзеләчәк объект буенча җәмәгать тыңлаулары да узган. Бу чыннан да шулаймы? Әллә бу урында башка бер корылма төзелергә тиешме? Халыкның соравына Рәмзилә Гафиятуллина җавап тапты. Софиюлин урамындагы бу йортлар 1980 елларда ук төзелгән. Биредә җәяүләр өчен сукмак та, балалар өчен уен мәйданчыгы да юк. Менә төзерләр дип көткәндә, күршедә тагын бер биек йорт төзергә җыенулары хакында ишеткәннәр. Интернеттан белгәннәр, безгә хәбәр иттеләр. Беләсезме, менә шунда дом төзергә җыеналар дип. Бу бер нинди санитарный нормага сыймый.
Сафиуллин урамы 6-нчы йортта яшәүчеләрнең тынычлыгы югалуга менә шушы сурәт сәбәпче. Анда шәһәр төзелеше регламентлары картасына үзгәреш кертү турында әйтелә. Аерым алганда Идел буе районындагы 2578 квадрат метрлы бу мәйданның торак төзелешенә бирелү хакында язылган. Курыкканга куш күренә диләр. Халык арасында инде бу өйнең 18 катлы булуы хакында да сүзләр таралган. Менә бу бәләкәй генә җирдә үй салмакчылар. Шун 18-нче этажлы үй куялар. Ул нәрсә булай инде? 18 этажлы дом төзесәләр, ул домда бит бөтенесенең машинасы шунда була. Бөтен стоянка кебек була бит монда. Шәһәр төзелеше турындагы канун буенча мондый инде формалашкан торак җирлекләрдә социаль, инженер һәм транспорт инфраструктурасына караган корылмалар һәм социаль учреждениялар гына төзергә рөхсәт ителә. Безнең белән йорт салу турында сөйләшкән, киңәшкән кеше булмады дип ду килә халык. Аларның бу буш урынга үз теләк-ниятләре. Сездә нәрсә булуын теләр идегез? Детская площадка Кортларга чыгып утырырга бер лавочка юк. Бу урында нәрсә төзергә җыеналар сорауны без шәһәр хакимиятенә юлладык. Җавап килде. Казан шәһәр думасының 2020 елның 21 октябрендәге карары нигезендә әлеге җир участогына кагылышлы үзгәрешләр биредә балалар бакчасы төзү максатында кертелгән. Ж5 зонасында мондый учреждениялар салу рөхсәт ителә. Бу йортларда чыннан да балалы гаиләләр күп, уен майданчыгының иң якыны да ярты чакрым ераклыкта диләр. Мы сначала просили вот это благоустройство. Йорт тирәсен төзекләндерүне сорап ачык Казанга язган идек. Рәхмәт, ишек алдына асфальт салдылар. Югыйсә элек монда төз тиңентен су чокыр өстендә чокыр иде. Тик менә тротуар, уен майданчыгы кебек мәсьәләләр хәл ителмәде. Безнең ишек алды программасына да эләгә алмыйлар. Сафиуллин урамындагы 6-нчы йорт, 1-нче, 2-нче, 3-нче корпуслар ишек алдына асфальт әле 2019 елда гына салынды дип җавап килгән. Аерым уен майданчыгын гына ясап китү программада каралмаган. Әмма бер күңелле яңалык төзекләндерүчеләр аларның күршеләренә килергә җыена. Сафиуллин урамындагы 8-нче, 10-нчы йорт ишек алларын быел җәямләндерергә исәп. Республикада коронавирус белән авыручыларга бушлай дарулар тарату дәвам итә. Казанда ярдәм итәргә теләк белдерүчеләр саны бүгенгә 300 кеше җыелган. Ләкин бу гына җитми. Бер көн эчендә волонтерлар 10-тән артык адреска бара. Булышырга теләүчеләр кая мөрәҗәгать итәргә тиеш? Волонтерлар хезмәтен Инзилә Хөсәйнова күрде. Исәнмесез? Нинди адреска? Батыршина. Көннең буе эштә, аннан соң волонтерлык белән шөгыльләнә. Тимур Зәйнуллин Казанның Киров һәм Мәскәү районнары хакимияте хезмәткәре. Эш вакыты чыккач, ул коронавирус белән авыручыларга дарулар тарата. Эштән соң машина утырам да ярдәм итәм. Штаб хакимият бинасында урнашкан. Волонтерлар карамагында хәзер 16 000 кеше. Бу 16-нчы шәһәр сырхауханәсе һәм ветераннар госпиталенә беркетелүчеләр. Шуңа ярдәмче куллар бик кирәк. Нам нужны волонтеры. Безгә волонтерлар бик кирәк. Студентлар да ярдәмгә кушыла ала. Машиналы кешеләр булса тагы да яхшырак. Чөнки көн саен 10 яки аннан да күбрәк адрес буенча йөрергә туры килә. Даруларны ничек китерәләр соң? Башта пациент табибны өйгә чакыра. Аннан табиб кирәкле даруларны язып бирә. Даруханәдә исемлек буенча препаратларны җыялар. Шуннан соң гына волонтерлар аларны өйләргә тарата. Здравствуйте, Геннадий Михайлович. Это волонтеры принесли лекарства. Можно к вам? Волонтерлар даруларны авыруның ишек төбенә кадәр китереп куя. Барлык куркынычсызлык кагыйдәләрен дә үтәргә кирәк. Дистанция саклау шарт. Авыру чыга һәм паспортын күрсәтеп даруларын ала. Соңгы эш итеп фотога төшерәләр. Бу препаратларның пациентка чыннан да барып җиткәнен дәлилләү өчен кирәк. Вчера была врач. Әлеге ярдәм безгә бик кирәк. Кичә табибны чакырттык, тикшерделәр. Бүген волонтерлар даруларны китереп тә җиткерде. Табиб язып биргән даруларны волонтерлар бер тәүлек эчендә илтеп җиткерә. Бу эшкә 18 яше тулган һәркем кушыла ала. Моның өчен Казанның балалар һәм яшьләр эшләре буенча комитетына мөрәҗәгать итәргә яки экранда күрсәтелгән телефон номеры буенча шалтыратырга кирәк. Татарча да яхшы бел, русча да яхшы бел. Икесе дә безнең өчен иң кирәкле затлы тел. Татарстанда эшләп килүче якшәмбе мәктәпләрендә республикада яшәүче барлык халыкларның туган телләрен, гореф-гадәтләрен, милли үзенчәлекләрен өйрәтәләр. Аларда белем алучы балалар дүшәмбе этно-мәдәни фестивальдә үз осталыкларын күрсәтте. Бу тантана 2014 елдан башлап 2 елга бер тапкыр уза. Казанның халыклар дуслыгы йорты сәхнәсендә чуаш, молдаван биюләрен, Дагыстан лезгинкасын, төрек җырларын безнең иҗат төркеме күзәтте. Җырлап биеп күнәрәшә халыкның уңганнары, халыкның уңганнары.
Яшьләре дә төрле, милләтләре дә. Әмма барысы да бер ансамбльгә йөреп, бер-берсенең милли киемнәрен кияләр, җырларын өйрәнәләр. Бу минем дус Диляра, ул тере кызы. Хәзер ул сезгә җырлый. Бас кызым әпипә, син басмасан, мин басам. Безнең ансамбльдә төрле милләтләр бар. Татарлар, русчалар, армянлар. Без коллективта бик дус. Татарстанда этно-мәдәни компоненты булган белем үзәкләре һәм якшәмбе мәктәпләре 42. 2 елга бер тапкыр алар шулай фестивальгә җыела. Монысы зона этабы. Быел республикада яшәүче 170-тән артык халык вәкиленең һәрберсен катнаштырырга тырышканнар. Шушы йортта очрашып, бөтенсе бергә кайнашып яшәү, бөтен төрле милләт халкы. Ул үзенә күрә бер җиңү, үзенә күрә бер бәхет дип саныйм. Әрмән кызлары Мария белән Татевикның Казандагы якшәмбе мәктәбендә укый башлауы да бәхет эше булган. 12 ел элек Казанга күченгәч, әти-әниләре туган телләрен онытмасыннар өчен монда биргән. Чтобы не забыть историю нашего народа, Без 10 елдан бирле Казанның халыклар дуслыгы йортындагы якшәмбе мәктәбендә укыйбыз. Без өйдә әрмәнчә сөйләшәбез. Шуңа безнең өчен тел өйрәнүдә кыенлыклар юк. Монда йөргәч, традицияләребезне, йолаларыбызны онытмыйбыз. Бу Дагыстан төркеменә йөрүчеләр араларында татарлар да, төрекләр дә бар. Малай кызлар лезгинканы айруча ярата. Мы все дружим. Мы всегда поддерживаемся. Очень много человек ходит сюда, потому что это дом дружбы народов. Мы все там дружим. У меня подруга турчанка, некоторые азербайджанцы. Якшәмбе мәктәбендә укучылар шуның белән аерылып тора да, алар кечкенәдән төрле милләт вәкилләренең традицияләрен күреп өйрәнеп үсә. Үзең төрек булып татарча җырлау, татар булып рус халык җырын сузу берни түгел. Калинка, калинка моя. Бу атнада дәүләт сайты тормышы депутатлар эшчәнлегендәге кайбер вакыйгалар турында кыскача безнең махсус сәхифә парламент көндәлеге. Бу атнада Татарстан парламенты аппараты хезмәткәрләренә цифрлы технологияләр буенча махсус семинар киңәшмә уздырдылар. Бу өлкәдә яңалыклар турында цифрлаштыру министры Айрат Хәйруллин сөйләде. Цифрлы технологияләр ил-күләм проектлар ярдәмендә кулланылышка керә. Аларга ихтыяҗ артуына пандемия күрсәтте. Фәрит Мөхәммәтшин билгеләп үткәнчә, депутатлар 2010 елдан бирле электрон парламент системасында эшли. Сайлаучылар белән актив диалог алып бара. Узган ел портал аша аралашу аеруча популярлашкан. Татарстан дәүләт сайты рәисе урынбасары Татьяна Ларионова республика мәктәпләрендә шахмат зоналары булдыру проектына старт бирде. Эшне лаештан башладылар. Монда Борис Кузнецов исемендәге 2нче мәктәптә Мәгариф ил-күләм проекты кысаларында шахмат зонасын ачу тантанасы булды. Республиканың барлык мәктәпләрендә дә шахмат уйнау өчен урын булдырылырга тиеш. Проектның максаты балаларның шәхси һәм интеллектуаль үсеше өчен шартлар тудыру. Это 3 кабинета плюс шахматная зона. И эта работа проводится уже 2 года в Республике Татарстан, потому что ее можно использовать во время перемен, во время, скажем, какого-то ожидания, какого-то мероприятия. Во второй половине дня она действительно максимально задействована всегда в тех школах, где они созданы. Республикада 1321 мәктәп бар. Шуларның 912-сендә шахмат зоналары юк әле. Киләсе уку елына алар да шахматлар белән тәэмин ителергә тиеш. Шахмат белән уйнау бит ул уен, ул спорт һәм ул фән. Уен, спортны, фәнне барысында бергә тоташтырган шушы кызыклы уен, шахмат уены балаларның әлбәттә логик фикерләү дәрәҗәсен үстерәчәк. Киләчәктә без балаларның логик фикерләү дәрәҗәсен генә түгел, математикадан белем сыйфатында арттыруны күз алдында тотабыз. Бүгенгә менә шушылар, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Нәкъ бер атнадан очрашканга кадәр мин Фәйрүзә Мәҗитова сезнең белән сау булышам. Кануннарны белегез, парламент тормышын күзәтегез. Сау-сәламәт булыгыз.